Тапшырыбызның беренче матур сәламе Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл милләттәшебез Барсукова Алсу Миняхмет кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан кайнанасы Ирки апа, кайынсеңеле Нурия, Әлфия, кияве Марат, племянницасы Лилия, тормыш иптәше Радик, племянницасы Гүзәл, тормыш иптәше Александр, племянниге Ринат, тормыш иптәше Алсу, племянницалары Райля, Элина, Алиюшка, Камилла һәм Захар кытлыйлар. Алмагачлар ап-пак чәчкәгә төренеп, сандугачлар сайраган иң матур чакта, Гүзәл май айының 6-нчы көнендә Татарстан якларында якын кешебез дөньяга аваз салган. Башлап мәктәп, аннары Самара якларына күчеп, техникумны тәмамлый. 1991 елда тормыш иптәше Раил белән гаилә корып, мәхәббәттә сөекле уллары Ринатны тудыралар. Гомер дигәннәре әкренләп алга атлый. Без бүген үз кызыбыз сыман якын булган киленебез, сеңлебез, апабыз сыман кадерле кешебезне туган көне белән котлап китер идек. Ул безнең җете йомшак күңелле, олы йөрәкле, нурлы йөзле, ягымлы, бик шәфкатьле кеше. Нинди генә эшкә алынмасын, кулларыннан гөлләр коелырдай булып, җиренә җиткереп башкарып чыга ул аны. Раилебез белән бергә алар сыкланырлык гаилә булып, бер-берсен сөеп, хөрмәтләп кенә яшиләр. Безгә карата да ул бик ягымлы, якын итеп күреп, яши белүче үз балабыз сыман. Туган көнендә Раилебезне бәхетле итеп, Ринатка чын әни була алганың өчен рәхмәт укыйбыз. Бәйрәмеңдә ихластан исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, гаилә бәхете, эшеңдә уңышлар телибез. Бәлә-каза, кайгы-хәсрәтләр сезнең гаиләне гел уратып узсын. Яңадан яңа шатлык, сөенечләр гел ишеккезне шакып, бәхет истәсен. Безнең теләк саулык сезгә, артык берни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Туган булып озак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөришеп, эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Шын күңелдән туган булып яшәгән өчен рәхмәт. Киленемне туган көне белән котлыйм теләп изге теләкләр. Бүген бәйрәмеңдә бик күп булыр, чәчкәләр дә, матур бүләкләр. Абыебыз өчен җаным тыныч безнең, бәхете бар сине сайлаган. Туганлашырбыз кайчандыр диеп, кемсең әле җаным уйлаган. Гомереңдә бары шатлык телибез, уңышлар сине көтсеннәр. Әгәр булса синең кайгыларың, алар бар да ярак китсеннәр. Кадерле Алсу Миняхметовна, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама ағып суларға яшың сызланып, отырма туған күнде яшьләрің ышыланып,
zincirler nazlap seni. Baş isimler koyunlar, sayrar kuşlar koyun sayın. Zinde yılla sayraplar. Bəxtli bolup koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulasın, varangıda yoğalma. Bəxtli bol koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulasın, varangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Güdüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömürdü bağla nazlarına. Gelir bəxit bir gündürüp, şadlığında küp bulur. Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup paydı kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulasın, varangıda yoğalma. Bəxtli bulup paydı kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulasın, varangıda yoğalma. Tuğan günün yaktı bulasın, varangıda yoğalma. Varangıda yoğalma.